Иске Казаныбызны күз алларга ярдәм итә торган тарихи кыйммәткә ия булган уникаль йортларның тагын берсе белән таныштырабыз. Элеккеге беренче тау, хәзерге Ульянов Ленин урамы 65-нче почмак йорт, шәһәр управасының 1912 елгы документларында диакон хатыны Анна Павловна Терпигорева йорты буларак теркәлгән. Матур йөзлекләр белән бизәлгән тәрәзәле, кечкенә генә балконлы 2 катлы агач йорт табыш йорты буларак 1903-1905 елларда төзелә. Төрле елларда биредә танылган тарихчы, Казан археология мәктәбенә нигез салучы, Казан Кремлендә йөзләрчә казу эшләре алып барган археолог Николай Калинин, медицина өлкәсендә СССРда аллергология ярдәме системасын төзүче Андрей Адо яши. Йорт хуҗасы Рухани Терпигоровның үз язмышы аянычлы бетә. Аны 1930 елларда кулга алалар һәм репрессиялиләр. Революциядән соң йорт типик совет коммуналкасына әйләнә. 21 гасыр башына йорт нык таушала. Аны хәтта бөтенләй җимереп, урынына күп катлы йорт салырга да планлаштыралар. 2016 елда Казан архитекторлары Гөлсинә һәм Виктор Токаревлар аны сүтеп, өр-яңадан һәм нигездә беренчел торышын кайтарып, йортта ювелир эш башкаралар, бик зур масштабта реставрация ясыйлар. Бүгенге көндә биредә Вишня Золотая рестораны эшли. Йорт региональ әһәмияттәге мәдәни мирас объекты исәпләнә.